Xeyirli kün. Bugün 194-нче бүлмәнең чираттагы чыгарылышы һәм биредә Ркаил Зайдулла, Ләбиб Лерон, Газинур Мурат һәм Баязит. Бүген без күренекле шагыйрь Илдар Юзиев турында сөйләшербез. Илдар Юзиев. Кем булган ул менә сезнеңчә? Аның күбрәк җыр авторлары дип беләләр кебек. Яки ул өчен шагыйрь микән? Мин белүемчә, Илдар абый ул 194-нче бүлмәгә безгә килмәгән бик сирәк шагыйрьләрнең берсе дип беләмәйм җатта. Хәллә хәтерләмим. Ник дигәндә ул шуннан да biz stüdyo vakitlarda o indi kıymetmişli şehiriyet tahitinde oturuşu bütün yaşlarının ustasını övülgen şahiriydi. Şehiriyette onun derecesi, avruyu, avtoriteti bir yukarıydı. Kır ürdağını attım ışkan şakta. Canım erni küntün nik attım. Hazır üzüm yaralı kırsıman. Kaytın yollarımda yuvalttım. Tuğan yaklarına kayt deyip Kiyik kuşlar tizlep gitkendim. Kayta diye bizilip gitkendim de, gıta tüzümü bitkendim. Yaralı kuş belki kaytıp jiter. Min yazmıştan indi ışkınmam. Tanırsın mı yok mu? Min bulurmun. Kuş tavuşu bilen kışkırmam. Zülfet bit indi anturunda yeşteşlerini yeşteşe deyip etken tuğulmuşsun indi? Ol şol yeşler bilen bir ruyunda izlep yirip, olar bilen oralaşıp üstürip, men şoy бүлмәгә килмәдеме? Шакырмагансыздыр бәлки. Менә Зөлфәтнең сүзе белән мин килешәм. Бик самими кеше иде, аралашырга, менә минең белән аралаштым инде, дөресен әйтергә кирәк. Ул мин шулай якын күрә иде, шәкерт санайды. Аның хатлары миндә саклана, авылда да бар инде алар. Мәктәптә язган вакытны шигырьләрне мин мәктәптә укыганда язган ул бит инде чакырды 78-нче елның ахырында аның хаты келді, шул неде ноябрьләрдә келді буга инде ул индивидуаль семинар деп аталган. Менә үземә чакырып, минем иҗатны тикшерү. Һәм Лейскә дә шулай ук. Ул бик салкын вакытлар, мен сөйләгәнем дә бар, язганым да бар. 78-нче елның ахыры, 79-нче елның башы кеше күрмәгән, ишетмәгән салкыннар булды ул вакытта. 50 градустан артып китеп, алма ağaçlar шартлап сынды салкыннан. Менә январда теге кышкы каникулда мин чыгып киттем. Лейс килмәде әлбәттә, юллар түгел, башкасына кадәр килергә. Язучылар 20ләп унты киеп килүчеләр, шул Илдар абый унты кигән иде, ялгышмасам. Теге төньякта кия торган тундрада. Туфан Миңнуллин менә Гариф Ахунов ул вакытта рәис, язучылар берлеге рәис. Шуннан ул әйтте, Илдар үтерәсең бит нене, яшь егет дибиндә малай дисең дә булгандыр инде, 10-нчы сыйныфта укыйм бит неме. 16 яшьләр инде. 17. Юк, 17 тулмады, 17 тулырга тора. Шуңа Илдар әйтте, ул бит шагыйрь дибиндә мине күңелен күтәрәчән. Аны шигырь җылыта, шигырь күкрәгендә шигырь утың бар, саумы дип тукайны бар бит. Мин күкрәктә дә шигырь уты бар дип уйлагандыр инде. Булган бит инде. Безнең Казанга якынрак бит, Лейсники бит әллә кая, ерак. Башкортстан Янаул районы турмы? Янаул турмы? Бакалы районы. Азнакай тиягында инде. Азнакай үзе ерак. Безнең монда бит нәрсә, 180 чакрым. Анда тикшерделәр инде, казанлыкларына тәкъдим иттеләр, газета журналларга һәм университетка кирергә дип дәделәр татар бүлегенә, тарих, филология факультеты. Менә шул, роль уйнаган шул Илдар Юзиев минем язмышымда. Ул бик байтак кешене шундый семинарларга чакырганнар дип беләм анда, шигырьләрне редакцияларга җибәреп. Индивидуаль семинарларга бик күп кешене чакырмаганнардыр. Ул күбрәк менә шу Татарстан читтә туган кешеләрне инде. Татарстан читтә туган кешеләр, ул безнең заманда шул Лейстә мин идем, бүтән мин кешеләрне хәтерләмим дә. Әле эштәвенә Илдар абый үзе дә
Татарстаннан Башкортстанда туган, Башкортстанда туган. Шитте туган була шул. Яңавыл районунда. Якын якта айта бит инде күңел. Аннан гына түгел инде ул. Ул Татарстанда ул әдәби консультант булган. Менә хәр әдәби консультант, ләкин аны теге абруен, менә бик абруйлы дип газым сөйләде бит. Абруен күтәрер өчен Гариф Ахунов теге рейс вакытында аны Язучылар Берлеге рәисенең гәчләр белән эшләү буенча урынбасары дигән исем аның штат берәмлеге шул булган инде, әлбәттә, сүз дә юк. Эш хакы да шулай. Ләкин монда теге урынбасар дигәч инде аның әлбәттә теге статусы үсеп киткән булырга тиеш инде без хәзерге күздән караганда. Ул бик дөрес әйбер бит инде. Менә барыбер киләчәк яшьләрдә. Яшьләр белән шул комиссия бар иде. Ансы теге җәмәгать эше формасында инде түләүсез. Ансы Шәүкәт Галиев җитәклек иде. Менә алар читтәге шушы читтә туган кешеләрне индивидуаль семинарга чакырсалар Казанга. Татарстандагы яшь сәләтле кешеләр өчен зональ конференциялар үткәрәләр иде. Алар Татарстанны зоналарга бүлгәннәр иде. Зона дигәндә сез әлләрне сайламагыз. Теге менә бу төбәкләргә инде бер ничә район, мәсәлән 3-4 район бер нигә төбәккә бер зонага бүленә. Һәм анда аның карты тора иде кабинетында. Менә шунда үткәреп бара иде ул зона конференцияләре. Берничә көн үтә иде ул. Аннан соң мин инде нигә китапны тәкъдим иттеләр. Китап чыгару әле иң мөһиме казанлары тәкъдим итү бер хәл. Шушы 10-нчы класста укыганда семинарда. Инде китапка тәкъдим итү, анда тиктималдан китап чыгарып булмый ул вакытта. Син акчаң булса да чыгара алмыйсың. Китап нәшриятына чыгара ала. Китап нәшрият ашарына син чыгара аласың, мине нәшри итәләсең. Шуңа әвенде ул бик зур нәрсә. Шуңа күрә 84-нче елны безнең ул озакка сузылды әлбәттә. Ләйсенкә 84-нче елны чыкты. Инде китап дип әйтсәң инде Бу 22 яшь инде якынча. Китап дип әйтсәң инде ул бик юка гына, менә моның кадәр генә беренче Илдә үзе сүз башы чыккан, ничә китап булмаса инде. Тиражы да әйбәт кенә итү. Елдар сүз башы белән ишмәшердең, рәхмәт. Шуннан соң инде китап безнең яшь җегетләр ниткәч, шундай җыентык чыгаргач, китап дип менә монда китап түгел инде ул. Ул нәзик кенә юка. Хәтерләмәм бар. Һәм менә шуны күзәннән китерсәгә. Язучылар менән алып килгәндә бар. Шул кыйбәттә. Язучылар берлегенә тәкъдим итәләр. Менә Ләйсел шулай иртә кирде 84-нче елны китап ачуга тәкъдим. Без икәү тәкъдим ителгән идек инде. 85. Мине төрле сәбәпләр аркасында алмадылар. Алмыйча тордылар бер ничә ел. Язучылар берлегенә керү ул заманда ул инде сиңа квартира бирәләр дигән сүз. Син инде статус аласың. Ярар, кешеләрне котыртып квартира турында сөйләсәң. Шуңа күрә Илдар абыйның аның роле әйтәм бит безнең тормышта зур булды. Ул бит инде менә бу язучылар берлегеннән киткәч шул яшенче эшләдем әле. Кай эшләде ул? Яшенче эшләде. Профессионал да булмадымы? Ул бит драматург да әле, без аны сөйләгәнбез, драматург. Синең сүзне куәтләп берәй-берне әйтеп китәргә кирәк. Ягадан теге яшенче бар иткәнчә. Ул яшенче гына килеп керәбез инде. Беләсез нәрсә? Моның каян килә теге яшьләргә тартылышы, яшьләргә тартылу һәм яшьләрне күпмедер дәрәҗәдә теге иҗаттан уяту дип әйтим инде. Алар бит үзләре бәләкәй чагында аларга Әнгәм Атнабаев белән аның абыйсы Нил Юзиев аралашканнар бит каты. Һәм аларның менә бу Илдар абыйга йогынты була, буларның икесенең арасындагы язышу, пьеса бигрәк язалар Әнгәм Атнабаев драматургларга. Бу үзе дә яза башлый. Әнгәм Атнабаев түгәрәк тизи, үзенең районында. Булар анда шул Яңавыл районы дип әйтеген Яңавыл. Булар Ямалы авылыннан Илдар абый белән Нил абый инде. Атнабаев районнан бугай ул. Атнабаев шул шуңа кергән була ул тоже. Бу шулай кергән булганнар бер районга. Ул тәякка караганда җырак булган, чөнки Яңавылда аның теге Атнабаевның әтисенең тракторы тора. Ул районга трактор апка төшү. Хәзер ул тәтишкә керә, тәтиш менә шул Ямалы районының кырыенда ул барбыр. Тәтишкә җыраграк Яңавыл инде, Ямалы авыл. Яңавылга да җыраграк. Шуңа күрә менә алар аралашкан бер район кешеләре буларак. Шул вакытта килеп чәбит Әнгәм Аларның йине. Язганнарын беләләр инде. Аннан соң абыйсы да моны кыйный дип әйтгәндә, шул мәгънәсендә дә кыйнады ди уланы теге яза алмыйсың фәлән дип өйрәтә Нил абый ди. Кыйный язарга өйрәтте ул бине дип әйтә. Менә шушы ниләрне һәм мәхәббәт шул Токташка уяна шул вакытта инде. Мин интервью алдым аннан. Уланы үзе шулай ди. Уланы әйтте. Шул мәгънәсендә теге абый кеше бит инде бәләгә кеше ничә яза алмыйсың дип алар инде җудырып бәреп алган. Минем диплом ни апанин дип атламады ул. Менә монда интервью әйтә. Ул бик интеллигент кеше иде. Сез каян дип сорасалар әгәр, без уялып башны имибез.
Әйту да бик оңайсыз инде, яманыдан гына демейбез. Безне әрәм итмей, әдәм иткән серле бер авыл ул ямады. Шит яттарға бер нәрсә сизелмибез, булса да ул кырык ямаулы. Безнекеләр бөтен тирә-якта ямаучылар белән дан алган, әткәйләрдән калган гимнастерка әнкәй кулы белән ябылган. Якын күреп каян килсәләр дә иң кадерле кунак саныйбыз. Казан төбе әгәр тишек икән, сер бирмибез, бик тиз ямыйбыз. Үз җиребез, үзебезгә якын, булмасак та яный торганнар, явыз ният белән килгәннәрнең колак төбен ямый торганнар. Киленнәр дә бездән зарланмыйлар, килә алмый безгә андыйлар. Казанда да монда боекмыйлар, тишек оекларны ямыйлар. Хәерчеләр түгел, үзебезне иң бай кеше итеп санарлык, ямаулыклар һич бетәрлек түгел, җирнең бал йыртыгын ямарлык. Уялмадык, горурландык кына, борынгылар биргән исемнән, ямадыны эзләп табалабыз, болындагы чәчәк исемнән. Йөрәк йыртыкларын сизелмичә, без шаярдык, көлдек, уйнадык, ямауларны бездән соңгыларга калдырмаска дип уйладык. Тик җыр калдырырга уйладык. Ямаулыклар бер чак онытылыр, мәзәк булып кына калырлар. Ямадыны ямаулардан түгел, без калдырган җырдан танырлар. Ләбиб абый, сезнең Илдар абый Юзеев белән танышуыгыз ничегрәк булды, беренче тапкыр очрашуыгыз? Илдар абый белән безнең юллар кисешеп торды, чөнки безнең мин аның белән күбрәк инде Литфондка килгәч, ләкин күбрәк аралаштым. Бу 86-нчы елларда аралаша башладык. Литфонд ул Әдәби фонд дип әйтәләр. Ялгышның әдәби фондына килгәч аралашу башланды. Аннан соң аның менә ул вакытларда фатир мәсьәләләре, фатир мәрәкәләре, ул аның фатиры миңа калды, 2 бүлмәле фатир дигән ул Шумадан кәефе белән дип әйтик, Шумаданга тутырып куйган кеше яның әйберләре 1-2 ел шулай яшәде. Аның фатиры миңа калып, миңа да күчтек, ләкин аннан бик мәрәкәләнеп беттек анда безгә. Ул алу бик җиңел генә булмады. Аңа да миңа да яңа фатирны алу дигән кебек инде. Менә шул аралашу вакытларында менә мин 87-нче елларга бик туры килгән ул. Алар белән ана шул Шәүкәт абыйлар белән бергә теге Ушак союзының бүлмәләрендә сөйләшеп утырулар булган анда. Менә бер автограф язып калдырган Илдар абыйның шундый бер гадәте бар. Автограф язганда гадәттә иренмәсә, нитмәсә экспромт шигырь белән язады юланы. 4 юллык ни белән язып куя. Менә монда бер не язып куйган 16-нчы январьда 87-нче елның. Ләбиб, син сорама, шагыйрь кайчан китә? Нигә китә? Яше ничәдә? Һәммәсендә бәлки аңларсыңдыр, без утырган шушы кичәдә дип язып куйган анда. Бик озак сөйләшеп утырган идек без шагыйрьләр, безнең аларның ниләр замандашлары, чырдашлары шул ук Хәсән Туфан бит аларның остазлары, Сибгат абыйлар, менә 87-дә ул вакытта бик күп безнең инде шәхесләребез мәңгелек йортка күчкәннәр иде. Менә аларны искә алып утырганбыз, шуңа күрә инде ул аны язуын да шушында язган. Бу Илдар абый белән аралашуның журналистикада безгә бергә эшләргә дә туры килде. Ул башта әйткәнемчә нидә эшләгән иде? Яшьлегендә Сабантуй гәзитендә, ләкин анда ниндидер вазгыять үзгәреп, Илдар абыйга анда урын тарайды, кысанланды һәм китәргә мәҗбүр булды да, ул безнең Салават күперенең кушымтасы дип әйтик инде булып чыккан сәхнә журналына килде. Ягъни Хөснияр ул вакытта Хөснияр алды һәм ул бик шунда менә рәхәтләнеп театр белән күбрәк язалар инде, театр белән аралашу китте, көн саен сөйләшү, көн саен күрешү дигән кебек инде. Аның язмышы, аның теге улы Салават өчен бик сөенүләре, Салават Юзеев өчен инде аның теге сценарист булып китүләре, драматик пьесалар язулары өчен бик сөенәдер, менә теге ата кеше өчен аларны күрүдә бик инде рәхәт. Аннан соң алар бит даими шул Ризван Хәмитләр белән очрашулар, Мәхсүм Хуҗиннар алга да туры киләләр, алар бер кисешәләр. Квартирын, фатирында күчерешергә туры килде, Эркәлсен электр микән анда? Илдар абыйның фатирында күчерештек әле без бу менә бу Мир кинотеатры янындагы фатирга күчерешкән идек анда. Ул канатлы сүзләрне теге бызып жюри әйтә торган иде. Менә мәсәлән, авызың тулы каракан булса да текермә дигән, авызың тулы таракан булса да текермә дип. Ул үзе дә шундый иде. Ул менә ачылып бирәкте теләсә кимгә ачылып китә торган кеше түгел иде ул. Ул әлбәттә юмор ярата торган, юмор белән сөйли торган, ләкин эчендәге серләрен бик сирәк
бик сирәк кенә чыгаргандыр, анда да бик якын кешеләренә, мәсәлән, Шәүкәт Галиевка, мәсәлән, инде бәлки Туфан Миннуллинга, булай мәсәлән, аның бит менә Салават өчен ул сине, Салават инде драматург да булды, проза стасы да, кинога кирип Кино режиссер да булды. Тагын бер уланың гомумән фаҗигале булды. Аның исеме Илгиз. Ансы бик яши үлде дә, вафат булды. Яши үлмәде, ул үлгәннән соң Илдар абый бер айдан соң үлде. Яши дип ничә, ну Илгиз яшь булган инде. Илгиз яшь булган, Илдар абыйга 71 яшь иде ул. Илдар абый бер айдан үлеп тә китте. Илгиз, белмим, 40 яшьләр тулды булганмы икән аңа. Ләкин уларны бик авыр кичерә иде инде менә. Ул йөрәк белән үлде бит. Шул менә шу улының үлеме тәэсир иткәндер. Кабырын янә чалмасын диләр бит инде теге. Усал шәкәй кешеләр белән. Ул вакытны ни элемтә бик начар. Телефонда бик начар эшли. Теге кисәтки телефоннар зумда шу 2005 еллар бит инде. 2004 Элегрәк 90 елларда. Шуннан улайта элемтәчеләр белән кабылың янә чалмасын дип. Кабылың янә чалмасын дип. Безнең ике шагыйрьне менә әйтеп буладыр, икенче сулыш ачылды дип. Безнең менә мин хәтерлим, Мәркәйләрдә, Газнурларда Нури Арсланны шулай әйтәләр иде. Менә шулай дип әйтәләр иде. Сөбәт белән мөрә сәгъләмнәрдән менә карап, яшьләрдән карап өйрәнә башлады дигән кебек. Мин Илдар абыйның менә балалар өчен яза башлавы шулай ук менә шу Салават күпе сәхнәгә килгәннән соң ул үзенең оныгы Самат турында бик күп менә балалар өчен шигырьләр яза дип билем. Бу балалар шигърият турында сөйтәм. Мин өлкәннәргә калып әйтмим. Балалар гына түгел инде аның өлкәннәр өчен ул бит менә беләсеңме? Ул бит импровизатор, чечен шагыйрь дип әйтергә була инде. Менә импровизатор тиктем алдан шигырь уйлап табарга мөмкин. Аның миндә дә бар, менә әйтәм бит, кадыр кәгазь арасында кәгазьгә язган шигырь миңа шунда ук менә мин хәтерим утырып, без утырып икәү сөйләшеп утырабыз инде, минем нидә, эш белмәсендә Иделдә. Ул шунда язып бирде. Аның эштәлеге нишләп мин яшь чагында Залимне мактадым, нишләп мин компромисска бардым. Менә шундый Сталинны мактаган шигырьләре булган бит аның газетларда чыккан ул вакытта Сталин сен чагында, яшь чагында инде Илдар абый яшь чагында. Советчыл шигырьләре дә булган инде аның яшерен батырын түгел. Уларны әлбәттә теге сыннан китапларына кертмәде инде. Ләкин ул аны гел борчып торган. Менә ни шагыйрь бит ул компромисссыз, нисез теге туры әйтергә тиешле бер уйлап караганда. Ләкин икенче уйлаганда алай гына булмый да. Менә аның нидер үкүнү кисе кимерә иде. Менә шуңа күрә язган ул, шул миңа багышлап шигырь язган, ул бер када чыккан юк әле һаман. Аңа бит билгәнне кара 20 ел дөресен әйткәндә. Ул калын кәгазь арасында бар. Аннан соң үзе дә телейде ул, менә аңа багышлап шигырь язуны инде. Менә шундый хезмәттәшлек яшьләр белән аның булуын телейде, яшьләр белән шундый хезмәттәшлекне, шундый теге аралашуны, теге менә теге чәйчеп, инде катыраганда качаганда утырырга ярата иде ул, теге бик компаньон кеше бит инде, компанейский. Ләкин әйтәм бит, ләкин бер вакытта да теге артык тугарылып китмәде. Ул һәр вакыт теге нидә. Гел яман суйды инде ул. Бер сорау бар, менә компромиссызлык турында сүз барды. Мирас гаиләсе әзерләнгәндә Илдар Юзевга багышлаган истәлек китабы укылма эләкте. 2008 елны татар китап нәшрияты чыгарган. Белмим шул, мин электрон версиясе. Шуңа күрә тотышлыгын күрмәдем. 2008 елны чыккан. Шул 2008. Анда менә сезнең истәлекләр бар, анда тагын безнең абруйлы язучы шагыйрьләрнең дә истәлекләре бар. Һәм ике генә истәлек урыс телендә язылган. Ике истәлек. Менә шул бөтен истәлектән берсе улыныкы, икенчесе җиянеке, икенчесе племянники Нил, ансы да атаклы татар галиме, эшлеклесе, гарәпчесе, арабист. Никтер миңа ул әйберне күргәч бик моңсу һәм кызганыч булып китте. Чөнки гомер буе менә шул милләт дип аны 90 елларны ул теге милли тематикасы да бик нык эшләйде бит инде шигырьләрдә. Менә ике иң якын кешесе. Менә минем өчен дә актуаль инде. Бүтән милләт өчен актуаль булганда. Алай да оныгы татарча язган. Салават Юзефның улы булып чыгамы, мен сакат белмим инде. Самат Татарча. Салаватның улы.
Ул аның белән шөгыльлән. Илдар абиларның нисе бу? Сабагы инде алар. Элкенеге шул гел менә шушы Самат белән мәшкилде инде. Аны татарча өйрәтер өчен ул яшьрәк чагында Салаватлар үскәндә, Салават бит инде безнең буын. 60 елда ул. Ну шулай бу. Илдар абый ул чагында яшь командировкаларда, анда монда җәмәгать эшләре, ни аны тәрбияләргә балаларын татар Сәясәттә күп очракта инде. тәрбияләргә анасын мәктәпләрдә Казанда бер генә татар мәктәбе дә юк иде бит. Дөресен әйткәндә, менә бар иде теге интернат. 35-нче мәктәп. Интернат ниде? Мәрҗани исемендәге Аны 35-нче мәктәп, беренче мәктәп. Анасын автобус алында бер мәктәбе инде анысы. Мәҗит Гафи урамында. Аңа кандыр Казанның берәр читендәрәк яшәсәң, кемнәргә алып килә. Ну, ул вакытта менә турыдан-туры татар телен перспективасыз дип игълан ителгән вакытлар инде бу. Ләкин Илдар абый аңшармандыр, ул әрнегәндер дә эштән. Ләкин аның мөмкинлеге булмаган инде. Бик күпләрнеке кебек. Аларның буынында менә сыңыннан ул Салават кайтты, ул татарча сөйләшә. Татарча язала да. Аңа инде Илдар абый сөйнеп ятадыр, аның рухы сөйнәдер. Ә менә малайы хәзер мин белмим, малайның бит Казанда түгел, Салаватның улы Илдар абый аны дигән шундый. Менә шуның белән мәшкилде инде ул соңгы елларында Самат. Ул инде татарча шигырьләр сөйләп яшәпме, мондый вакыттан ул инде аны Илдар абый гел аны тәрбияләде, татар итеп үстерер өчен. Чөнки аларга уларны тәрбияләмичә, аларга калды да ул. Чөнки Салаватның бит инде хатыны үлде, яшьли бу Саматның әнисе. Яман авырудан әнисе үлеп киткән. Шуңа күрә алар әбисе белән бабасы бабасы белән Илдар абыйга калды инде аның. Алар конкрет татарча үсүе шуннан да киләләр. Бәлки урыс булып киткән булыр. Самат әфәнде нинди яза ул истәлекләрендә нәк әби белән әти эштә, әни эштә, әби белән бабай тәрбияләп, һәр көнне берничә бит татар телендә укырга кирәк дип. Әнә Ләйб абый сезнең дә интервьюгызда бит инде Илдар абый Юзеев ни дип яза, татар теленең киләчәге булса шул мәктәптә генә була инде. Илдар абый белән мин әлбәттә Каил Ләйб кебек якыннан аралашмадым, дөресен әйтергә кирәк. Ничек тә без аттык якынайып китә алмадык. Сәбәбен әйтә алмыйм ни өчен икән. Татарстаннан туган шуңа түгел дә инде. Әллә мин уйлыйм былай дип, әллә мин яшь чакта бит инде ирекле, шатлы-батлы шигырьләр белән менә шуны булган. Шуны инемәгәндә дип тә уйлыйм яны. Ул дине Хәбир Ибраһим да куып чыгарган. Ул да шатлы-батлы язган. Шатлы-батлы менә мин аңа традицион шигырь. Традицион, мин теге фәзүлләргә, иләргә хаисларга йөргәнне күргәндә инде ул шул ирекле язып аркасында без якынайып китә алмаган багайым. Шунда мин таптым сәбәбен соңыннан. Ато хәзерге язучылар белән уртак тел тапмас иде инде бу шәй. Илдар абый безнең Юк, хәзер традицион язалар. Поэма жарына тугрыклы булган шагыйрьләрнең берсе иде ул. Төрлечә трагедия. Аның поэма гына түгел. Укып бетерерлек түгел бит аның. Һәм улар әйтә, ни дип, менә бу танышмаңнарыннан беренче поэмасы инде уланда. Улар әйтә, бу популяр булыр дип китәр дип уйламаган инде. Токтар стилендәрәк язган бит инде, слубендәрәк. Ләкин соңына менә шушы аларның романтизм белән сугарлыган, ул вакытта бит социалистик реализмны күтәргән вакыт, моның танышмаңнар тагын инде әле тагын бер поэмасы бик нык популярлаша. Фейрүзә мәлендә. Резидә, тагын кем? Зөфәр. Татарда иң популяр исемнәргә әйләнәләр. Шушы поэмалар. Аның сәбәбе бик кади бер ягында. Менә ул бит Илдар абый поэзиягә килгән 20 яшьләрдә инде ул таныла башлаган, 21 яшендә язган менә шу поэманы яшәсен дип зур еллар теге бик бузлык дәвренең бу иң беренче теге умазлыгы шикелле кабул ителә ул. Һәм гомумән Илдар абый, Илдар Юзеев безнең әдәбиятка, татар поэзиясенә өр-яңа сулыш өргән менә бу беренче калдыгач дип белмәне. Ул шушы җәһәттән дә ул менә бу безнең әдәбиятка бик зур игелек кылган шагыйрь. Аның менә әйттегез инде шулай бу поэма жанрын теге әдәбиятка, әдәби әсәрләргә теге кеше чырае кертү дип әйтәләр бит инде ул. Менә ул шушы әйберләргә шөгыльләнгән кеше бит. Бик зур эшләр шул. Яшь
булуына карамастан. Әле ул вакытта Хәсән Туфаннар да кайтып кына килеп ята. Хәсән Туфан әле 56-нчы кайта ул. Инде моның 54-нче елда басыла бу ни. Менә шул бик нык популяр казна ул. Ул капкады мәхәббәт турында поэма. Мәхәббәт турында. Ул вакытта мен әйтәм бит, теге яшәсен Сталин, Ленин партия турында гына язарга яйтырган заман кинәт кенә Үзгәргәч инде. үзгәрә башлый. Китеп бара бит дигән. Һәм шуннан соң менә шушы умырзая килеп чыга. Илдар Җиевның беренче умырзаясы һәм ул шул кадәр халыкны, укучыны үзенә җәлеп итә. Ул вакытта ничектер поэзия белән яши башлый безнең халык укучы. Менә ул популярлыгы гомум халык арасында популяр була. Шул исемнәр таралыла. Ул заманда Советлар Союзында да поэзия әдәшегре бик нык бер ниндидер кемелгә күтәрелә, стадионнардан сөйли башлау, теге менә бу Евтушенко Лашикан не Алар теге дүрт битен Рождественский, Евтушенко. Лириклар һәм Алар натурал Шигар. Шул Давид Самойловлар, анда ниләр Борис Слуцкийлар, ниләр барсалар. Эдуард Асаев әле сукыр булса да. Асадов ни ансы бик популяр була. Расул Гамзатов шул. Аның менә нинең Илдар Азат без безгә туру. Илдар романтик, әзәктәге социализм нинде кимәлендә язган дип тә уйлап булган ниләр күп әсәрләр тоталитаризм шартларында иҗаткан кешенчә дә ләкин барыбер дә халык гаме белән татар гаме белән яшәгән кеше гомер бакый Илдар абый. Менә мин сезгә бер генә мисал китерәм. Аның поэмалары бит инде чыннан да ул зур палатналы, аның берсе китабы инде. Ул чыннан да поэма жанрын инде ул безнең татар поэзиясендә поэма жанрын инде ул теге фундаменталь дәрәҗәдә эшләгән кеше. Иң күп поэма язучыларның берсе дә инде ул. Аның язган укып өлгереп булмый иде сөйткәндә. Ел сайын поэма чыгара иде ул. Ул нигә китә иде ялга 2 айга. Һәм бик озын менә бу мәхәббәт китабын ул бер китүдә генә язып бетерде микән? Аны укып бетердек. Ул инде ниндер поэма гына түгел, гадәти ниндер бер дастаннарга төрлек әсәр булган күрәсең. Әле аңа ул вакытта Илдар Җиев турында бик күп яздылар да, син әйткәндә. Тәнкыйтьчеләр дә, шагыйрьләр дә ул инде ниндер бер теге менә үзәк урында утыра иде. Ансы да аңардан да инде ул ниндер абруйлы Абруйлы. Чагыштырганны яратмыйсың да, мен Хәсән Туфан бугай бит инде Илдар Юзефның килүен Хади Такташ килүе белән чагыштырам. Менә 20-нчы елларны Хади Такташ бәреп чыга дип. Ансын без шундый ук бер нине, Такташ мәктәбе, бик озак еллар көттек дип. Такташ мәктәбенә кертәләр иде, бәлки аңарда хаклы ул сүздә хаклык зурдыр. Ул менә шу Әнгәмәт Набаевның Әнгәмәт Набаев шулай Такташ мәктәбеннән рәк чыккан бит ул шагыйрь. Әнгәмәт Набаевның менә Башкортстанда туып үскән шагыйрьләргә йогынсы бик искиткеч зур иде. Ул әле бар әле менә Марат Кәбировтан алсагыз. Роберт Медолин. Иң башта менә Илдар абыйларга инде. Әтнабай Башкортстанда әлдә бик популяр бит. Татарстанда ан кадәр тәэсир итмим. Татармен шагыйрь буларак ул үзгәртелдерә шагыйрь. Менә аларда ни теге бик образы түгел, сүзгә кырылган, афоризмнарга кырылган. Шундый рәкалар. Халыкчан инде. Мутлак халыкчан. Аннан соң мин аны Атнабайны бездә Татарстанда бик популяр дип саныйм. Аны концертларда аның шигырьләреннән башка үтми. Ну Роберт Медолин иң көчле Татарстан өчен шул мәктәбендә барсы да. Хәзерге аналар яшерми дә иде. Бик аңлаешлы. Бик аңлаешлы. Конструкциялар белән алар метафоралар белән метафоралар аларның гап-гади халыкчан сөйләм. Ул бер яктан әйбәт тә менә әле Газнур белән сөйләшеп тордык бер көнне. Теге ниде менә ул бит хәзер бик кирип китте. Нигә менә шушы теге челтәрләргә? Роберт Медолин менә марафон уңаеннан, әдәби марафон уңаеннан Роберт Медолинның шигырьләрен бер гел куеп бара. Мин дә укыйм да гап-гади юмор бар. Менә без Роберт Медолинны яхшы белгән кеше буларак гел күз алдына килә, мыек астынан аелмайып торганы, сагындыра.
Сагандыра шуңа күрә Әнгәм Атнабай белән без әлбәттә теге кызганыч ул Уфада яшәгәч бик аралашып булмады инде. Мин аны күрмәй калдым. Роберт Миннон ул үз вакытын алган чыккан. Ул менә хайп темаларын бик тотып алып, актуаль шигырь бәрә иде бит. Берәр нәрсә килеп чыга. Шунарга үз вакытыннан әллә ни алга киткән дип әйтәм, үз вакыты белән бергә барган дип әйтик. Ну, ату без артта калганбыз булып чыга инде. Бәлки, юк, әле мин нәрсә әйтмәкче, Әнгәм Атнабай бит ул Илдар абыйның тормышында теге шигырь язырга өйрәтү белән генә түгел, шигырь язырга кытыртып өйрәтү белән генә түгел, ул бит ләйсин хәтерисеме, су тәфсире бәләкәй чагында судан истерәп чыгара турмысың? Хәтерисеме син? Кемсе бик хәтерләмим. Судан тартып чыгара, аннан ни Казанга киләләр соңыннан еллар үткәч инде. Шуннан соң Тәфтия ханым үзе Илдар абыйның кайсыдыр малайын саватны неме илгизне тартып чыгара судан бата башлагач. Шуңа күрә аларның язмышлары шәвәләнеп биткән дисәң дә булар. Ул бик авыр кичергән иде менә Уфадагы дусларының вафат булган шул Рафаил Сафинны ни әйтте, ул еладым мин тиндә ишеткәч дип. Әнгәм Атнабайның үлемен ул алар белән инде менә юбилейларына киләләр ди, мин хәтерлим. Гариф ахуның юбилейына килгәннәрен хәтерлим. Рафаил Сафин, Марат Кәримовларның. Алар бергә бик тату булып яшәделәр. Теге башкорт дуслар белән дип әйтүемдә дөрес булмас. Алар бит инде этник яктан татарлар иде, башка шәһәрләр саналса да менә ниләр. Рафаил Сафин да тагын кем. Әнгәм Атнабаев инде ул ачыктан ачык мин татар шагыйре дип әйтә иде. Марат Кәримов шулай ук Уфа шагыйрьләре дип әйтик. Менә мин шуны әйтмәкче булам, бу теге ниләрен шагыйрьләрнең кайсы яктан икәнбез белеп бетермибез. Без Башкортстан дип әйтәбез дә, Башкортстаннан ул шагыйрь, шул районнан дибез дә, күреп белмәгәч ул районның кайчышта урнашканын күпчәрәктә белмибез. Ә менә без Башкортстан бик зур. Бик җырып чыккач та мин анда менә районнарны без ойкап чыккач, менә минем иң күңелгә яткан район безнең берсе Яңавыл булды. Яңавылда менә рәхәт йөрү рәхәт иде. Ничектер менә мин Актаныш районында йөргән. Ул Актанышка бик җыракта түгел. Менә шушында ниндидер аурасы икенче иде. Аны рәхәтлек бар инде. Үзең дә сизмисең нигә алар шулай икән. Мин аны аңладым менә Яңавылда. Һәм шулук менә нигә менә Илдар абыйларның, Саҗида Сөләймановаларның шуннан чыгуы, Әдип Маликовларның бу Яңавылдан чыга. Миннуллиннар да Яңавылдан түгел. Тәтешле саның шул бер күршегенә район инде Мөслим Актаныш шикелле. Тәтешледән әйтик шул Шәрше Хәнәви, Хәния Фәрхиләр, Салават Фәтхетдиновлар чыккан. Гали Шыкри шунда мисал өчен әйме. Ә менә безнең галимнәр аңлатты бит инде Илһам Гомәровлар, Гали Шыкри ул тумышы белән чыгышы белән алар нидән Мөслим районыннан чыкканнар. Һәм булар шушы Гали Шыкри нәселенә шул Атнабай да керә, Салават Фәтхетдинов да керә, Хәния Фәрхилә керә. Шуңа күрә анда башка милләт эзләүнең мәгънәсе юк. Татар икәнлеген күреп Башкортстанда күп йөргән сизләсең. Менә шуңа күрә бу Яңавылда йөрибез. Әле Гәрә дигән җылга аларның булган. Менә Кырыйннан үтеп китә ул. Ямады авылының Кырыйннан. Мин Гәрә дип башта аңлаган идем. Әйтәм Гәрә бишеп бер дә әйтмәде. Минем исемдәге җылга бар икән дип. Дигән ул Гәрә елгасы булган икән. Һәм менә ул теге тел мәсьәләсе дә калкып чыга. Ул бөтен җирдә дә бер төсле. Башкортстанда булсын, Татарстанда булсын. Менә без барган вакытта Вахит Имамов, Рөстәм Галиуллиннар белән урамда мәдәният йорты янында балалар өйләшеп тора. Уннан бала бөтенесе русча сөйләшә. Менә теге шундый теге затлы зур авыл Ямада авылы. Бер урамга шул Илдар абый Юзиев исеме бирелгән. Нишләптер анда без инде аларга бераз тәнкыйди сүз дә әйттек инде. Чөнки аны мөгаен Нил һәм Илдар Юзиев исемендәге дип биргә кирәк булгандыр. Чөнки Илдар абый да анда менә бер гаиләдән 2 Тукай премиясе лауреаты. Анда нишләптер Нил абыйны шикләтебрәк калдырганнар. Илдар абыйны халык язучысы шагыйре булгангадыр, бәлки инде теге исем зуррак дип санаптыр. Музейда да игътибар шуңа күбрәк. Нил абый безнең язучы түгел, ул әдәбиятчы, әдәбият галиме. Ләкин барыбер Нил һәм Илдар Юзиевлар урамы дип, Юзиевлар урамы. Менә без теге башкортлаштыру дип шан какмакчы булабыз, ул әлбәттә дөрес түгел, дөресен әйткәндә. Башкортлаштыру юк. Башкортлаштырга маташып карыйлар кайбер кешеләр, ләкин юк, ул урыслашу. Юк, ул Атнабайның ниләре бар бит шигырьләре менә. Халышан теге Башкорттан да, Татардан да шул урыс тула дип. Менә кайда мәсьәлә. Менә хәзер инде бигрәк тә ул бит безнең вакытларда юк иде, авылда авыл балаларының русча сөйләшүе, руслаша баруы. Ул инде менә мәктәп авылларда безнең татар авыллары үзенең телен югалтып бара икән татар авылы. Монда инде эмет юк дигән сүз. Шуңа күрә безгә әлбәттә монда ятып еларгамы, нәрсәләр хәрәкәт итәргәме, уйларга ниләр кала. Безнең иң авырткан, иң җитди мәсьәләгә калдык. Менә вакыттан исә Илдар абый бу турыда
68 елда язган һәм бик кискенде язган. Кискенде язган. Аны бәлки бастырмаслар да иде. Ләкин уларның тапкан, хикмәтен тапкан, юлын тапкан. Менә нәрсә дип язды. 68 ел бу соңгы сынау поэмасыннан Җәлилгә башланган. Татар теле мискин халык теле. Ирешә алмыйча хөрмәт кадәргә, әнә шулай шагыйрь белән бергә җир астына китә кабергә. Bu faşist ağzından etilgan. Ağzından demezim. Мефистофель Мефистофель ağzından әйтте уланы. Моны Тукай бу Җәлил ağzından әйттерсә бер соңлашылмас. Yok, hani bastırmazlar da. Bastырмаслар да. Ama da iblis ağzından ettirirler. Менә бер шигырьдән эзек. Илемнән гафил булдым. Илдә урыс, шүлдә үзбәк, Европада фин булдым. Татар булып тусам да мин. Телемнән гафил булдым. Җырда биек, монда боек. Актуаль хәзердә шул проблемалар бит. Илдар абин там бер әйберсез кеште. Аны РКЛләр күтәреп алды. Дип беләм, Идел журналында эшләгән чагында Илдар абыйга алар идея биргәннәр, чөнки Илдар абыйның бик күп фотокарточкалары бар иде архивында, үзендә. Ул төрле шәхесләр. Монда мин күпчелек сан белән сөйләшкәнгә риза түгел, чөнки ул идеяны мин аңа бирдем. Шуны әйтәм бит. Шуны әйтәм бит. РКЛдан кергән дип әйтәм, чөнки мин аны монда интервьюда да бирә булам. Идел журналы миннән сорап тора ди. Шушы һәрбер фотога тарихи яза ул хәрфәдән. Кызыклы тарихи шундый кызык озын язмый, кыска яза. Һәм шундый вакыйгаларны бирә. Һәм безгә дә бер фотоны алып килде дә, шундый кыска Рәсемнәрдә калган еллар дип атлайды. Шуның бер рәсем бирә. Монда ул фотога төшкәннәр үзе Такташның улы Абан Такташ һәм тагын бер егет төшкәннәр дә инде. Шуны бу фото тарихын бирә бу. Менә ди Абан әйтә безгә ди бу фотода шибез торабыз ди. Менә сез Такташны зур шагыйрь дип әйтәсез, теге классик шагыйрь дип әйтәсез. Аның да бер биздер әсәре бар бит. Нәрсә ул дигәч мин дип әйтәм Абан Такташ. Моны артырып әйтәм. Илдар абый язып куя инде. Фото художник буларак әлбәттә Абан Такташ үзенең бар. Үзләреннән көлеп менә шулай әйтә ала торган булганнар. Шундый шәхесләр шушы искә төште. Бик актуаль әйбер инде. Аның бик күп инде ул бит менә шулай сөйли дә, мен әйтәм онытыла бит Илдар абый. Фотолар алып килә иде менә шулай. Мен әйтәм менә һәр фотоның үз тарихы бар. Әйдә шуңа кичкенә юмор белән язып киләле. Улан башлап җибәрде, уланың китабының бик зур элешен алып тора. Бер китабында бик күп. Бер томның кайсы томның хәтерләмичә. Хәзердә актуаль булыр иде, уланда бер бик кызык булыр иде ул. Аны Рөстәм Мингалимдә дәвам итә башлаган иде. Аны кайбер язып өлгерде бераз. Дусты. Томлыкларын мен үзем төзедем, мен аны хәтерләмим. Аны 10 еллыклар белән бараның кайбер иләре. 10 еллыклар алып, анда 90-нчы Фам белән бараның фотокарточканы интересный фотолар. 90-нчы елда 2000 елларга кадәр бер ни фотолар алар. Аның юморы Илдар абыйның үзенчә иде бит. Менә теге авызын тулы таракан, или яисәндә кабелин генә шомасы. Аның нидер теге менә Kara yumur der de şu tismirler de var idi. Ölüm yerunda. Ölüm meselesinde de en mühim sağlık selamet. Главное sağlık. Habibullinga beylin. De Zahid Habibullinga şunun ismi işte. Tegi bir 80'nci yıllarda mesela indi Tatarlaşlar yurtunda bizim Tatar ziyalıları Galim Güleme yazıcılar üzerine jubilelarını ötkere başladılar. Tatarlaşlarının ikinci katında. Anın turunda Mehmet Mehdiv bik təmləb yazğan da indi. Ulğuna tügül indi ninin Əmirxan yenikinin də tigi tingi tamşılar şul niden çıqqaş bitində şul bir göbeleydən çıqqaş. Bir yılın tuğanlar bitində o. Tügül Mehdiv. Yok. 29'da to. O yaşı ülkene 29'da mı? 4 yıl. 30 bir telegram. Ha iyi. Şundan soň Zahid Habibulin degan bek mashhur kompozitör var edi bizning bek skripkada yazmışlı skripka ustası skripkachi. 70 yaşligin balalar yurtunda terbiyelenip Tatar bo'lib qolgan o zamanda mümkün bo'lgan ekan hal anday. 70 yoshga to'lgach bo'lsa kerak yubiley ziyafat delar endilik aytganlar. O'tkarelar. Şunun jubileyda kim şu ücret giresi bulabildin. Dusiş ilkenegen kişiler. Bunda büyü kecibereler biraz gana cilpip algan bulganlar indi. Bir kort yığıla da öyle şu vakitte. Şunun halık bitindi. Kar jubileyga jizgan nişik jubiley ütkeresin kişi bilip yata. Ekrinegen tarala başlay.
Бейрем бітті. Зағытқа білен тирелері екен. Ну, шулай ярайым енді, шулай ярайым. Кіші бейремінде шулай еғылып өлерге ярайым енді деп еді. Теге мақсud өлмеген бетімді. Шунда юмор. Бұлған қалар бұлар бірседі. Теге бұлап табылған. Ну, олар бетінде ауыр вақытлар Мен оларын ішек еске шерейді. Міне Зағыт қайы білем, тішкен фотоларында тағын кімдердер бар енді композиторлардан естем. Яқин бітенім. Міне шунан исіне шереде yazып қояйды. Міне ол хатирелерге берілінің үзіне бір міне фотолар аша. Yok, mene vatany birsin qaraysan, men häzirde көзөмдө тура Zeki Nurilar бар, анда өзү бар. Анда бит поездда bir түстө тиги ниндедир Концлагерде хатırlatkan деген кийим кийген арам. Пижама. Пижамалар шундый. Пижам сандыйдыр буйлуу болуп пижамалар. Ул вакытта поездда шундый кийим берет, кие турган болгондар һәр бир кишине. Шундый фото. Бермеген үзләренең. Үзләренеке булган улай. Менә эшки кийим шундый булган. Пижама инде шундай. Шуның шуңа багышланган язадыр уларның исемдә калган, иделдә чыккан. Элек бит ул композиторлар, шагыйрлар, рәссамнар, мен иҗат әһелләре бик нык аралашып яшәгәннәр. Бер-берсен яхшы белгәннәр, бер-берсен Әдәбият сәнгать көннәре кил булып тора иде. иҗат ташлык иткәннәр бөтен иң затлы композиторлар, иң затлы шагыйрларга җырлар язганлар да, алар бөтенсе алтын фонды тәшкил итә, әлбәттә. Бүген төшәргә кем шашын һәр бер язучыларны белеп тәбиләрбез, танып Алайда калип клуб ясак булган иде бит инде менә ничәнче бер 10 ел элек алар әйбәт кенә шалбарлар хәзер инде. Хәзер дә эшлиләр бу инде шул язучылар белән композиторларны берләштереп, композиторлар белән җырчыларны булдырып. Без композиторларны да, шагыйрларны да беләйдек, әйтик, җыр радиодан әйтәләр, ул закон. Хәзер бит кем язган, кем Poysin kim yazgan? Kim yazgan? Bir kim bana sevmi? Yaşı şarjılı bitti şunun bilen. Bu onun gına sevmi. Ну, онсыз шулай. Ул алар язалар, biz инде карт кеше тиге мыжга утырган микән, яшьләрне сүгеп, тәнкыйтьләп. Ләкин Моны шуның өчен җыелдык та инде. Дөресен әйтергә туры килә, ни сүзләре аңлашылып бетми, ни музыкасы аңлашылып бетми, ни җырлаган безнеңчә түгел. Ну юк, замана үзгәрә, вкуслар дип әйтим мен дә, теләкләр дә үзгәрә. Бер әйтмәкче идем. Менә без онытмый калган искә алыйк әле әнисендә Шәкүр апаны. Шәкүр апа бит шигъри сүзләр белән язган булган заманында. Ул үзе язган. Еллар бигә менә каян килә тагын әле. Әнисе ашада килә дип әйтәм, шагыйрлек аларның сиңгән, яраткан Илдар абыны да һәм әле үзе дә соңыннан әле менә бу китабында Шәкүр апаның истәлеге дә бар, үзе язган. Булган искә ала шушында. Һәм шигъри менә Җәлилләрнең әниләре шикелле, Рәхим апалар шикелле. Шәкүр апа да менә шундай. Һәм тоже сорау элегрәк кенә Илдар Юзеев премиясын тапшырылды бит инде. Мәйдан журналы тарафыннан. Шалымныкы. Ник ул журналны яшьләр премиясын эшләмәделәр соңында. Анда бик өлкән яшьлек язучылар, алар әлбәттә абруйлы һәм лайыклы. Ник менә яшьләр белән гомер буе яшьләр белән эшләгән язучы, яшьләрне үстергән язучы, аның исемендәге премия яшьләргә бирелми. Ник яшьләр премиясы? Бирелде булса, аның уставында андай яшь сенза күрсәтелмәгән дип беләм мин. Әйтик, менә Җәлилгә күрсәтелгән бит Җәлилгә. Монда күрсәтелмәгән дә дип белергә. Ну, яшь кеше талантлы икән, аңа да бирергән бурлар иде. Юк, махсус инде. Менә бер шигырь кичәсендә булган идем бер көн, бер журнал әзерләгән. Анда яшьләр, анда 20-18 яшьлек. Ну, әлбәттә шигырьләре ни инде ул, мәхәббәт лирикасы, ни директор, нидер. Ну, шулай үсә дә бит инде. Башта шуннан башлый. Бар инде сәләтлеләре бәреп чыга торганнары. Ну, кайберләре бөтен кеше сәләтле була алмый бит. Ул һәр хәлдән нәрсәдәндер башларга кирәк. Баштан директор, аннан соң тәҗрибә җыйгач, камилләшкәч премия алыр ие. Алар бит инде китмәсен өчен бит. Алай гына булмый. Илдар абыны күрсәләр, шагыйрь буларак без әйттек, поэмалар язуында әйттек. Ә бит менә без драматург буларак, менә бер күздән исемә төште. Кырказлары артынан дигән пьесасы менә мин телевизорда чагында, мәктәптә укганда шуны караган. Аннан соң Сандугачлар килде безгә дигән исемдә калды аның ул пьесасы. Ә менә Кырказлар артыннан хәтерләсәгез, ике тандеманда артист. Улым иләнә без аерылабыз. Ирле хатынны Исламия апа Мәхмүтованың җырлавы, менә халык шушы спектакльләрне бик популяр иде. Әлдә бит Алфатны төшердем. Хәлил Мәхмүтов белән уйнадылар алар ул спектакльдә. Наил Шәйхетдинов
Аймакта минадаланда. Ул истә калган. Аннан соң айвансы бөркетләр кыяга уялый дигәннән, аннан соң соңгы еллардагы бер пьесаның ак калфагым төшердем кулыннан дигән шикелле. Илдә бара бу. Менә ул пьесалар куеп, аның үзенең исе режиссеры Равил Тумашев бит, алар шуның белән тандем булып эшләделәр инде. Һәм күбрәк аның Тинчурин театрында уйналды күп спектакльләр. Бу ягында искә алырга кирәк Илдар абинең. Бүген менә Илдар абины бик рухын куандыра торган бер эш, әйбит. Улы Салават Юзеев аның Гашыклар тавы дигән пьесасына нигезләнеп фильм иҗат итеп ята бүгенде. Субханалла, субханалла. Ул Илдарның сценарийсын язган, үзе менә шу әтисенең әсәренә таянып. Ул зурай бер. Ул аның белән горурланыр. Мин аны Ризван абый белән сөйләшкәндә, менә мин күз алдымда алар икесе безнең бүлмәдә Салават күпенә шәндә. Ризван әйтте, менә син Салават, улың, менә теге зур драматург ни дигән Илдар абыйны менә күз алдына китерәм, ирип китүләре инде менә. Бала һәрбер кеше ата шулай булган ишенде, баласы өчен инде ирип китә. Мин шунда инде менә үзем дә сөйнеп утырдым, менә карам әйтәм Илдар абый. Ничек балкып китте, шулай турайып киткән кебек булды, ул бит адрак. Илебрәк җырыйдыр инде, бөкрәйбрәк. Югыйсә Салават бит университетта мехмат та ул бит ни тигәл фәннәр буенча укыган. Аңа бик нитеп киткән инде, сөйнеп утырган. Ансы бер менә шундый шагыйрьләр була. Мин аны менә шушы Илдар Юзеев исемендәге премия биргән тантаналарда әйттем. Хәсән Туфан шундый иде. Сиват Хәкимне дә кертергә була. Рәдип Гаташны атады мен анда. Илдар Юзеев та шулай ук. Мөдәррис әгеләм. Шигъриятның мөмкинлекләренә чиксез ышану. Бу мен шигърият дөньяны үзгәртә дип инану. Менә алар да бар иде. Аннан соң шигъриятны алар ниндидер бер теге дөресен әйткәндә ниндидер бер җанлы бер нәрсә итеп күз алларына китерәләр иде соң тыйла миңа. Илдар Юзеевның шигырь бәгәрем шигырьмә дигәндә теге җанесенә эндәшкән кебек инде. Аны бәгәрем. Аны җансыз әйтә бу мине шәһәр җанлы әйберинде. Менә бер ни цитата. Җинле булса. Рөхсәт итсәгез. Илдар абый кебек әдәби алмаш турында борчылучы, һәр даим ярдәмгә әзер торучы шагыйрьләр күп түгел. Туфаннар, Хәкимнәр, Арсланнар шундый иде. Ә бит борын заманда һәрбер зур шагыйрь үзенә бер мәктәп булдырырга теләгән, аның шәкертләре булган. Үзеннән соң килгән яшьләрнең сиңа оллап остаз дип эндәшүе иҗат әһеле өчен шул зур бәхет түгелме соң? Бу минем сүзләргә ошаган. Бу синең сүзләр бу. Бу чыннан да шулай. Мин аны күптән яздым. Язганмын инде әлбәттә Илдар абыйга багышлаган мәкаләне. Мин дә һәм минем буындашлар да шул фикердә торалар дип уйлыйм. Үзен бәлки күргәнем бардадыр инде. Булай хәтерләмим. Но менә фотолардан караганда, хәтта объективка да карамый бит инде. Шундый мөлаем, ни шундый игелекле бар аның. Менә фотоларда игътибар итсәк, бик күп фотоларда менә бик сирәк фотоларында, бүтән фотоларыннан бер 15 фотода мөгаен ул объективка карый. Күп фотода менә башын игә ул, я кырыйга карый ул. Менә ничектер карамаска тырыша, аның ниндидер бер үзе генә белгән сире бардыр кебек тоела. Но аның характеры булай йомшак кебек күренсә дә, ул йомшак характеры түгел иде сен әйткәндә. Ул менә шундый кешеләр була бит. Бер якын күрсә күрә кешене, бер инәмәсә инәми. Бер заман мин студент чагында инде ул нәрсәдер мин белән менә мин университеттан инде төшеп төшәйдем нигә? Баун урамына, матбугат йортына. Анда инде күрәк төшәдек без. Җегетләр белән дә бергә менә тылсымлы каләм дигән стенага чыгайды анда. Шуны укырга төшәйдек инде без. Ул айга бер чыга кимендә. Анда теге юмористик әсәрләр бер-берсеннән килеп язылган язучыларның шундый әсәрләре. Ул инде анда чират булай да укырга теге. Чират булмаса якын килә алмыйсың әле башта чыккан мәлендә. Менә шунда сизәм Илдар абый мен белән бик салкын күрешә башлады. Нәрсә булган? Ну инде Илдар абый нәрсә булган дип тасрап биреп булмый. Салкын күрешә. Шуннан без киттек нигә? Кылгали нигә Алексеевский районына биләргә Кылгали музей ачылды. Кайсы елны икән хәтерләмим, ну менә шул вакытлар инде бу. Мин яшь студенттан чыкмаган буламдыр мин, студентлыктан. Илдар абый тагын кемдер бар иде. Шуннан кайтышлый инде безнең районның беренче секретаре, район башлыгы ул хәзерге сәң озатып бирә. Кайтышлый Илдар абый ачылды. Неди синди минем турында бит начар сөйләгәнсең егет ди. Мин әйтәм, Илдар абый, ничек мин начар сөйләмим? Мин сезне бик хөрмәт итәм. Мин әйтәм, остазым, мин саныйм сезне, ничек мин сезне начар сөйләйм.
миңа мөнәсәбәте аның әйбәт булуын күреп, күрәсең инде араны бузыштырырга теләгәннәр. Анда теге янәсе мин әйткәнмен, яшьтәр ни үстерергә дигән акчаны Илдар абыйлар үзләшеп ята дип ул әйтү буенча инде ул минем сүз түгел, мин андый сүзне әйтәлмим дә, мин акчаны әле дә бик дөрес санап бетермим. Шуңа күрә ул акча мәсьәләсе ул минем тема түгел. Ну мин әйттем Илдар абый, юк, мин үзем дә ди ышанып бетмәдем сиңа, ышанмадым андый синең андый булуыңа. Ләкин барыбер ниндидер теге ни булган инде, күрәсең шик-шипкә. Шуннан тагын әйбәтләнде безнең мөнәсәбәтләр. Ул миңа ышанды. Илдар абыйны бүтән кешеләргә карата да ничектер шулай кытыртырган маташышлар була торган иде. Соңгы елларга кадәр. Ышаныш Ул ышанып та китә иде менә кайчагында. Менә инде әгәр шундый вакытны әгәр эзсә, мөнәсәбәтләрне, ул кире кайтмый инде яңадан. Biraz усаланып акырып та алганы булмадымы андай? Юк, менә Илдар абыйның белән бу соңгы вакытта без әйтәмез, аралаштык Вакыйф Нуриев дип әйтәбез. Ул юмор белән киләйди дишә. Рәссам Фәрит Муллахмәтләр белән бик нык дуслашып киткәннәр ялар. Менә шул сөйләшкән вакытларда ул аңлашлар кемне менә бик өнәгәнә, бик өнә бетермәгән кешеләре бар икән дә. Шунда теге сүз арасында иткәндә сизелә иде. Тик ачылып китеп, менә сирәк булса да ачылып китә иде. Һәм иң кызыгы гаҗәбе ana şul şairinin jidelerinde mene şuşu işitip bilibizçe jidesini ütkərgəndə mene iň önemli kişilerin türünde oturgan degen sözleri işitkeni mene şu kızık bolup kitep mene turmuşda şunday birlerde bile. Ul önemli şey turgan kişiler onun mene iske alırga onun ne şul kişiler bardı. Onun mezekleri indi ul köp uylap karaganda, әле ул үзе язмаган mezekler de var. Mesela Nuriхан Фәттахның кырыгында отырганда Кутлау киләме? Руфия ханым әйтә инде Нурихан Фәттахның җәмәгать ватыны менә нидән шәһәр мэриясеннән котлау килде дип нидер җиңү бәйрәмендәме? Юк, нигә чакыру килгән, нигә мэриягә шул җиңү бәйрәменә инде Руфия ханым инде бик ачуланып сөйли икән дә Илдар Үзиев ачуланып чыган әйтә икән. Руфия нишләп ачуланасың? Син язып җибәр аларга җавап. Нурхан әле үзе киләлми? Үзегез аның янына килегез дип. Юк. Ни исеменнән язарак шаулан телеграмма җибәргә дип. Кара юмыр инде бу. Телеграмма җибәргә теге шәһәр комитетына инде ни дип. Киләлмим, үзегез килегез дигән кебек дип менә шундый. Илдар Юзиев белән соңгы тапкыр аралашугыз ничегрәк һәм кайчан булган? Анысы менә истә түгел. Менә безнең шул Салават күперендә булды инде ул. Минем туган көн булгандыр ул менә 11 ноябрьдә ул шигырь язды. Менә шул шигырьне таба алмыйм. Ул безнең һәрберебезгә сәхнә журналында һәм Салават күперендә эшләгән һәрбер кешенең туган көннән үткәрде. Анда безнең дуслар да җыйладыр, Рафаил Сахабилар киләдер, Марсел Галиевлар килә ул вакытта. Һәрбер кешегә иртән килеп шигырь язып куйган була. Осын булайнан шигырьләр бик кыска гына булмый. Ул шуны һәрберсен укыйдыр. Менә ул шигырь миңа да язган иде. Менә шушы 11 ноябрьләр булган. Бу 2004 елның шигырь дип әйтә булмый. Импровизация. Импровизация язган иде. Шигырь юллар котлау инде ул. Кешенең күңелен күрергә тырышып язган әйберләре һәм менә шушы язган узак тормыша инде ул декабрьдә вафатта булды. Ләкин менә шушы вафат буласы көнне мин нишләптер миннән теге хастаханәгә кергән бик bilmey kalgan dedim. Malaya ulgeninde sizmi kaldık bagayını bizanı. Men aytam nişep Ilдар abi күренмәле безнең. Nişep Ilдар abi күренмәле безнең дип мин малайларга әйтеп, җегетләргә әйтеп кенә өлгердем. Телефон шалтыры Илдар Юзиев вафат булды дип инде. Менә шул Zamanında Sibgat Hakim Ilдар abini яшьлектән oynamaz şair дип бәйләгән. Әлбәттә Ilдар abi шуннан да яшьлек накалын, яшьлек романтикасын гомер бакый иҗатында саклап барган кеше, ул бер кашанда теге дистанциягә чыккан шагыйрь түгел. Әлбәттә теге шырда ул ничек тә үзен бик иркен хис итмәгән, ләкин менә бу яңа дәвр килгәч, Илдар abi шул кадәр ачылып китте, шул кадәр сулыш ачылды аңа бит. Ул менә шушы, вафатына бер 10 ел каламы, 7-8 ел каламы, гаҗәеп тирән шигырьләр язды. Һәм ул бит гадәттә без Илдар абыны теге озын яза дип күнеккән инде. Озын яза. Ул шул кадәр кыскарды һәм шул кадәр тирәнәйде. Аның бу соңгы еллардагы иҗаты ул гомумән дә Илдар абының яңа
fazısı, icadının яңа fazısı deyip kabul etilem. Bizim şöyle kabul etem ana. Zamanга ренжүү de мында роль ойнагандыр инде. Андан соң тагын bir rol алар битинде Совет кишилери буларак тиги гонорарлар, зур гонорарлар алган кишилер һәм аны җыеп баручылар иде. Алар янды барысы да. Ул ренжиш, ул инде тиги системага карата. Алардын көмөлдөрү кыскартты инде. Бик көп эсенин. Һәм ул шигырга да күчтү менин жылдары жери. Андан соң инде ул турдан тура яза ала башлады. Менә шу милләт гаме, милләт кайгысы турында шушы биздин югалтууларны ул инде күрүп тура иде барысында. Компенсация да булган түгел микән? Менә шул иҗат башында ул темаларны бик тибәгәнгә. Уланда айтам бит, менә цитаты Газин Рукубетти бит Мефистофель аузыннан. Ул барыбер әйтергә тырыша инде, аны ул менә соңгы сынау дигән әсәр аның җел турында. Ул бик зур бик әсәр дип саныйм. Аннары менә соңгы күрешүләрне искәчерегез дисең син искәчерә истәмә ул. Ул истәде, һәм менә истәдә түгел соң. Чөнки Илдар абый менә инде сәяси чыгышлар, телмәрләр сөйләмәйде ул очрашканда. Ул юк бар нәрсәләргә ярата иде. Мәзәк инде. Мәзәк сөйләү, теге мәзәк иде үзенчә инде аның теге ашыктан ашык түгел. Шуңа күрә ул дистәләрчә очрашулар бит. Аның соңгы очрашуда безнең менә мәсәлән мин белән җегетләр бит Ләйбтә шунда эшли, мин дә шунда эшлим. Ул шуңа безнең гадәти очрашу булган ул. Көн сайын күрәшәдек. Шуңа күрә менә соңгы без бит анасын уйламыйбыз да Илдар абый әле Китеп барды дип. Китеп барды. Әле бу 70 яшьтә иде генә. 71 яшьтә генә. Әле тупта җитмәгән. Әле аны 73 яшьләрен үткәрбез дигән ниләр белән хөкүмәтләр белән йөридек без. Бик көтелмәгән чагы. Уйламаганда. Нурихан Фәттах ва бик көтелмәгәндә булды. Булай ул мәзәк сөйләгәч, без дә мәзәк сөйләргә тырышабыз, инде җитди темалар белән бик. Теге менә шу тел мәсьәләсе, тел язмышы турында без әлбәттә сөйләшмәй калган көн булмагандыр инде, ләкин теге гел кайгырып кына яшәмәгән бит инде. Шуңа күрә менә ул яңа гына фатирга күчкән иде. 1-2 ел булды микән инде аның 1 елда бул 1 ел тирәсе. Яңа фатирга китте. Мен менә без аны затканда нигә җеназа. Ушул яңа инде мен беренче тапкыр булды. Аңа шу менә Вишневский тирәсендә яшәде. Менә ул Меркена театры артында торды. Бунда ул үзгәрештә Иркен инде стелдә китап ятайды. Tahir Zehra деген гәҗит чыкты бит. Син дә Зиннур редакторы. Ул аның чыккан менә теге мәхәббәт тарихлары күренекле кешеләрнең. Аны китап итеп тә чыгарды. Менә шул китап ниде истәлендә иде. Шуны укый торган булган инде ул. Мин шуны яратам дигән. Ул бит теге озак авырып яткан кеше түгел. Йөрәк янәгеннән китеп барган кеше. Илдар Юзиевны бер сүз белән ничек тасвирлабыз? Бу чакта инде шуннан да безгә яшь чаклар устазлык генә буламын да. Ул бу эш белән шөгыльләнгәндә ул ничектер менә яшьләрне кайгырту, яшьләрне эзләп табу, аларны ятка юнәлтеп көтү җибәрү, ул инде дәүләти эшкә әйләнгән иде. Шуннан да аларны дәүләти эшкә эш дәрәҗәсенә күтәреп йөрделәр бит Илдар абыйлар. Профессиональ дәрәҗәдә Устаз юл ачып җибәрүче. Продюсер булып чыга инде ул үзенчә. Хәзер сезнең сәйсәп. Яшьләрчә продюсер. Аның соңгы менә теге шагыйре, ул тапкан шагыйр Ленар Шәйх булды бугай. Аны инде ул миңа да менә чыгар әле әйбәт дип. Ул балалар өчен шагыйр Илдар абый үзе дә балалар өчен күп язган кеше бит. Аны мин бер сүз белән шагыйр дип әйтер идем. Чөнки менә шын күңелдән поэзиягә ышанган, шын күңелдән шигърият дөньяны үзгәртә алыр дигән кешеләрнең берсе иде ул, бик сирәк кешеләрнең берсе. Инде шул мин юнәлтүче дә дип, шагыйр да дип уйлап тордым. Менә шагыйр сынапта аның шул драматургиясе дә аның шагыйр язган драматургия, прозасы да, истәлекләре дә бөтенсе шагыйр язган проза инде аның бөтен җирдә шагыйрлеге калкып тора инде. Килемсәр диргә була. Әңгәмәдәш дип әйтеп була. Менә теге юмор әңгәмәдәш. Һәр нәрсәдән китереп чыгара экспромт. Ана Разил Валиев та бар янда теге экспромт юмор белән әйтү. Аның үзгәрә. Илдар абыйның шулай һәр сүздән берәр сүз китереп чыгарадыр.
цитатасы бар. Шигърият үзе жыр ул деген Илдар Юзеевнен. Мен бик оңлап бетермәдем. Нирәк бу әйбер белән ризамысыз? Аның Илдар абыйның менә шагыйрлегенең теге халык шанлыгы да дип әйтергә кирәктер инде аның җырларына әледән-әле композиторлар мөрәҗәгать итә. Менә заманында Фирзәр Мөртазин аңа үзешчән җырчы дип без бит ул вакытта Фирзәр мөрәҗәгать итте җырларын. Ага шишмә шилтер шишмә ничек онытыр дигән менә шундый юллар белән, тагын ниндидер юллары белән язылган шигырьләр бик популяр иде. Шоферларның теге машинасында кабинада диск нисе белән нәсәле диск түгел ул вакытта кассеталар белән шул җырлап җыра. Илдар абыйның менә мөрәҗәгать итәләр, яны шундый сюжетлар. Бик хисап инде җырды кызлары бар иде. Ул да узын поэмалардан соң битендә җырга күчереп булмый бит инде ул. Һәр шигырь җыр була алмыйдыр бит. Аның үзенең шигырьләре җырлап тора иде инде. Кичә тора иде. Ул теге менә минем бу сүзләргә, минем шигырьгә җыр языгыз дип. Мәтрүшкәләр дигән менә мәтрүшкәләр дигән җыры бик популяр бит инде. Жыр дегеннен ничен жыр деген ул нене шигъриятне, ул үзенең шигъриятенә карата әйткән инде иң беренче нәүбәттә. Әлбәттә, теге җиңел укыла торган. Менә без башта әйттек бит, әңгәмәбезнең башында. Ул менә Атнабайлар, алар ниләр, шул Марат Кәримовлар, Рафаэль Сафиннар, Уфа ягы шагыйрьләренең үзенчәлекле бер үзенчәлеге бер. Менә шушы теге ниндидер бер аның укыганда нәрсә әйтергә тели бу чагыштыру белән дип утырасы юк. Ул җыр кебек синең күңелеңә килеп керә. Менә мисалларын бер шигыре бар иде. Минем бик төгәл хәтерләмим, ләкин абыйлардан калган бишмәт кидек без, абыйлардан калган чалбар кидек без. Менә шундыйрак рәвештә бар булды, ләкин абыйлардан калган ярны сөймәдек. Менә шундый концовкасы шундый ахыры. Менә ахырда бер инстинкт фикер. Истратус инде бу шешсе. Менә шундый белән бара-бара да ишәйтеп, менә шулай көтелмәнчә. Көтелмәнчә шундыйрак рухта бетерә инде. Шуның белән булды. Бүген без күренекле шагыйрь, драматург Илдар Юзеев турында сөйләштек. Киләсе очрашуларга кадәр.